Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 7 июнь дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутларда кыскача булыр. Шуңа да көннәр җылынып, кояш күренә башлагач ук без шундук су буйларына, диңгезгә омтылабыз. Тапшырубызның даими медицина өлкәсендәге эксперты Илдус Латфуллин бүген кояш астында булуның кайбер кагыйдәләренә тукталып китер. Гына ышаныч юк. Ул кремнар, алар кояшның менә бу агрессивлыгын әзәйтә тулысынча якка чыгармый. Мәсәлән, иң каты кремнар, иң кояштан иң әйбәт саклый торган кремнар SPF 50 булырга мөмкин. 50-дән дә күбрәкләре бар битендә, ләкин ул менә SPF 50-дән күбрәкләренә бик ышанып бетмим инде сөйткәндә, минемчә ул маркетинг кебек нәрсә, иң югары SPF ул 50 генә. Ул димәк, кояшның агрессивлыгын 2 тапкыр әзәйтә дигән сүз. Бөтенләй кояштан сине саклый дигән сүз түгел. Кояштан саклый торган кремнар алар төрле була. Кайберләре аларның химик нигездә ясалган. Балалар өчен менә бу химик нигездә ясалган кремнар бик әйбәт түгел. Ул кешеләр алар куллана ала. Икенче төрләре, менә бу кояштан саклый торган кремнарның икенче төре, алар металлар кушып ясалган, мәсәлән, титан оксиды, цинк оксиды кушып ясалган. Алар куркыныч түгел, алар менә шу кояш белән килә торган ультрафиолет нурларын кире кайтарып кына җибәрә. Менә бу бәләкәй балаларга күпчелек вакытта металл кушып ясалган, әлбәттә, кояшка каршы торган крем ул кояштан саклануның бер өлеше генә. Менә беренчедән крем, икенчедән кояшка чыга торган вакытыңны карарга кирәк. Күп вакыт син кояш астына йөрисең, шуны карарга кирәк, һәм кием әлбәттә. Бәләкәй балаларга да, зуррак кешеләргә дә башка панамалар, шляпәләр кияргә кирәк, озын җиңле, нәзик кенә булса да озын җиңле күлмәкләр. Хәзерге вакытта интернетта да баралар, мондый сатуда да бар. Кояшны кайтарып җибәрә торган тукымадан ясалган киемнәр бар хәзер. Алар да бик файдалы, аларны да кулланырга була. Кояшны менә тукыманың үзендә ниндидер кояшны кире кайтарып җибәрә торган шундый бер компонент бар. Су күбеше әлбәттә файдалы. Бузурларга да карый, бәләкәйләргә да карый, ләкин шуны белергә кирәк. Әгәр дә кеше күп терли икән, ул су гына түгел, ул тозлар да югалта. Шуның өчен син эчә торган суың ул тегегә гади су гына булса, бу тозлар сиңа кире кайтмый. Шуның өчен әгәр дә бик кызу тегелә торган кем булса, минераль су эчеп алу әйбәт. Аны менә гади су белән минераль суны алмаш-тилмәш эчеп алырга кирәк. Без туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Сабан туйлар чоры башланып китә. Бу атнада милли бәйрәмебез район үзәкләрендә узачак. Халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау, иҗади дуслыкны ныгыту максатыннан 13-нче тапкыр театраль сабан туй үтәчәк. Матур бәйрәм турында без Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Наил улы Мусагитов белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Фәнис әфәнде. Хәерле көн, исәнмесез. Театраль сабан туй бу инде уртак проект. Монда берничә оешма катнаша. Менә буларның төп оештыручылары белән дә таныштырып китсәгез иде. Бу сабан туйларны без 2005 елны башлап җибәрдек. Ул вакытта инде ул уйнап кына башланган әйбер. Әле хәтеремдә Туфан абый белән сөйләшеп торганнан соң теге татар уеннарын, сабан туйларны киң җәелдергә дип, һәм артистларны бит инде без гел сәхнәдән генә күрәбез. Сәхнәдән, залда утырып, күбесенчә, әмінә монда безнең фикер бар шундый артистларны башка яктан да, аларның ничек итеп киянтә белән су ташыганнар, ничек итеп көрәшкәннәрен, ничек итеп сабан туй уеннарында, татар уеннарында катнашканнарын күрергә һәм күрсәтергә теләгебез зур иде. Моның инде президент безнең Рөстәм Нургалиевичның ярдәме белән үткәрелә бу. Ул приз куя сабан туй батырына. Һәм мәдәният министрлыгының карамагында үткәрелә. Ну, элек-электән килеп калды, без үткәрә башлагач инде аны без ел сайын сабан узмаса да, менә безнең 3 тапкыр узмыш калды ул. 2005 елдан соң без Кәрим Тинчурин театрына йөкләнгән.
Һәм без ел сайын карыйбыз яңа урында уздырырга тырышабыз аны. Нәрсә өчен дигәндә, безнең һәр районны үзебезнең менә шушы татар театрларының, татар театрларына түгел, хөкүмәт театрларының артистларының белән таныштыру да әле бу. Аларның уеннарын күрсәтү, алар белән бергә әңгәмәгә керү. Фотографияларга төшү, видеога төшәләр. Менә шул хәтле күңелле булабызга якынайту була. Һәм быел без Апас муниципаль районында үткәрергә булдык. Ул якта без әле бер тапкыр Буада уздырган идек. Һәм менә икенче тапкыр инде Апаста уздырырга булдык. Чөнки ел сайын карап торабыз. Ел сайын Камар ягында бер уздырырга һәм башка якта бер уздырырга. Менә Казанның тирәли әйләнеп йөрибез дияргә була инде. Ләкин ераккарак китеп тә, Чаллыда да булды. Менә Сабада гына 2 тапкыр булды. Без аның үзенчәлеге бар. Ул яктан безнең туры килде шундый вакыт. Теге Сабантуй урыннарына үзләренең Сабантуй узганчы кирип булмый. Районның Сабантуй узганнан соң гына кирип була анда. Һәм әле сез Апаста узачак урын белән танышмадыгыз булып чыга. Танышуын кайтып танышып килдек инде. Рауль Фәритович белән без утырып сөйләштек. Нәрсәләр кирәк, ничегрәк эшлибез. Анда бит ул шул вакытта һәр район, кайсы районда уза үзенең визит карточкасы кебек бер 15 минутлык тамаша әзерли. Алар үзләренең үзенчәлекләрен күрсәтәләр һәм менә быел телләр һәм халыклар дуслыгы елы буларак менә шуңа да багышлыйбыз. Татар теленә багышлаячакбыз үзебезнең менә шунда узган мәдәни чараларыбызны. Һәм бик күңелле була, ул төрле як районнардан, әле якын тирә районнардан киләләр. Менә Бода уздырган вакытта безнең Ульяновскидан да, Чувашиядән да, Марыйдан да, бик күп районнардан килә, Башкорттан да киләләр. Кунак булып кына булса да киләләр. Нәрсә өчен әйтәм, кунак булып кына кайбер әйберләргә безнең мәсәлән көрәшкә анда катнашалар. Только бер дәүләт театрында эшләп, 1 ел эшләгән кешеләр генә. Һәм таләпләре бар. Артистлар гына. Анда җитәкчеләр дә катнаша алмый безнең көрәшкә. Анда бүтән эшчеләр дә катнаша алмый. Анда артистлар гына. Бармы соң безнең көрәшчеләр? Бар, бик күп алар. Һәм әле безнең бит инде президентыбыз машина куя батырга. Шул машинаны тоткан кеше 5 Сабантуйда катнаша алмый. Аннан соң гына катнаша. Ләкин безнең шундый кешеләр бар, кайберләре 2 машина алганнар да. Менә шул 5 Сабантуйны узып, аннан соң катнашып, тагы бер машина алган да бар. Һәм төрле бу нәрсә өчен эшләнә. Һаман бер үк гәүдәле кеше чыгып, һаман сайын җиңел булмасын өчен. Безнең бит яшьләр дә килеп тора. Менә теге елны булмады инде 2020-дә, 19-нчы елны безнең бик каты итеп көрәштеләр. Анда Минзәлә җегете һәм безнең менә Алмаз артистыбыз белән гәүдәгә дә зур иде. Ну бер ялгышлык эшләде Минзәлә җегете. Алмаз аны кичермәде, сразу җигеп тә куйды. Менә ялгышлыклар да эшләргә ярамый. Һәм бу стимул безнең артистларыбыз өчен. Алар әзерләнәләр. Ел буена әзерләнәләр алар. Ел буена. Ул бит әзерләнү булай гына түгел. Анда җигәргә дә кирәк, анда үзен физик формада тоталар үзләре. Әлбәттә. Шуңа күрә призлар да бик әйбәт. Менә хәзер Мәдәният министрлыгы безнең бик яхшы призлар бирә башлады. Шуңа күрә һәрбер уенга катнашкан кешедә алар үзләре приз алалар. 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар. Әлбәттә инде Апас халкы зур түзенсезлек көтә бу вакыйганы. Барлык кунакларында чакырып безгә шулай Рауль Фәритович язма җибәрде. Әйдәгез шунда бергәләп карап китик. Карыйк. Кадерле ямкардашлар, хөрмәтле якташлар, 20 июнь көнендә сәгать 10-да Апас район җирлегендә Сабантуй мәйданында 13-нче театраль Сабантуй үтәчәк. Һәрберебезне шунда чакырабыз. Һәм инде ул көнне безнең матур концерт программасы булачак, төрле спорт чаралары, үзенә бер төрле кызык уеннар. Барысын да шунда чакырып калам. Һәм инде Апас халкы бик кунакчыл халык, көтеп калабыз. Апас халкы чыннан да кунакчыл, мин үзем дә Апастан, ә сезнең театрда бит әле шулай безнең якташларыбыз эшли. Әйе, безнең театрыбызда менә инде күп еллардан бирле үтәгәләм эшләп килә. Без Апаска да еш кайтабыз. Теге спектакльләребез белән ниндер чаралар булганда чакыралар. Чыннан да Апас халкы бик кунакчыл халык. Менә Рауль Фәритович белән без
инде сөйләшү вакытында да нитеп калдык теге Сиздек. сизелеп калды. Ул Рауль Фарич ул конкретно әйтә менә ничә кирәк, нәрсәләр эшләргә кирәк, без нишләргә тиеш, һәр вакытта теге ноктасын куеп сөйләшә торган. Шуңа күрә оештыру зур нуктада булуы без мага шикләнмибез инде Мин дә шулай бит. шикләнмим һәм теге кайбер районнарга барганда башта шикләнеп торасың бит инде. Ничә кирәк Таныш булмаган районнар. Таныш булмаган районда ничә кирәк булыр, алар ничек җитди карарлармы? Шуңа күрә булар бит башын башлап җибәрә торган өлеше, ул бөтен Апас районының үзенчәлеге һәм мәдәнияттәме, сәнгатьтәме һәм теге уку ягындамы, анда балаларында катнаштырырга була. Анда нинди генә менә үзеңнең иҗади теге очышларың бар, бөтенсен Барысына кулланырга күрсәтеп була. бул. Инде әйткәнебезчә, Сабан туйны олылар да көтеп, яратып алган бәйрәмебез шулай бит. Кичкенә чакта бигрәк тә инде Сабан туйларны көтәбез, махсус күлмәкләр тектерәбез, кызлар, әзерләнәбез. Сез үзегезнең бала чактагы Сабан туйларыгызны хәтерлисезме? Нишләп хәтерләмәскә икән инде? Мин кичкенә вакытта ук без көрәштек. Һәм олырак булгач инде әле уку вакытында да 10нчы классларда укганда, бездә 11 юк бит инде әле 10нчы классларда укганда да. Мин бер генә тапкыр теге батыр калмадым, анда тәкәләр хайран. Безнең укган вакытта да без шулай итеп җөрдек инде. Педагогия институтында укыдым мин беренче, минем дипломым шуннан. Һәм ул вакытта да, һәм ат чабышларында да катнаша идек, ул ягы да калмады. Гомумән кичкенәдән Сабан туйга теге мороженое ашарга, анда туңдырма ашарга һәм лимонад эчәргә, шундый кибетләрдәге юк иде андай берләр. Шатланып, тансыкланып төшә идек һәм ул вакытта инде безгә теге кичкенә генә бер бүләк бирсәләр дә инде башыбыз күккә тиеп Буйсыннан да шулай. Анда Сабан туйларда мәңгегә кереп кала шушындай хәтерләр. Әйтеп узасым килә, безнең бит Арча ягында, мин Казанбаш авылында, менә 12 көнне анда була Сабан туй, 12 көнне инде безнең Арча районында булачак. Чакырып калам. Ул Казанбаш авылы, ул данлыклы авыл. Анда Мөхәммәд Мәгдиевләр, анда Диас Валиевләр укыган һәм укыткан дип әйттек. Гариф Ахуновның әтисенең кабере шунда. Бик данлыклы авыл, бик күп кешеләр чыккан һәм Сабан туйлары гомумән безнең татар авылларында гөрләп һәм шундый матур итеп уза. Кыска гына әйтеп китсәк буламы, театр бүгенге көндә менә җәйге көннәрдә нәрсәләр белән яшәячәк? Без хәзерге вакытта менә Нәүрүз фестиваленә катнашабыз. Бүген безнең спектакль анда һәм тагы икенче Галәм әгълам дигән Мөдәррис әгъламга багышланган спектакль чыгару бара. Ул бик зур һәм иҗади шәхес ул. Мин аның белән очрашып, сөйләшергә һәм төрле утырышларда булырга туры килде һәм мин аны якыннан беләм. Тамашачыларны чакырып калабыз. Ул 30 көнне була, 30 июнь көнне һәм аннан соң инде 1 июнь көнне без концерт белән ябачакбыз үзебезнең сезонны. Ярар, без сезгә уңышлар телибез. Сабан туйларыгыз, премьераларыгыз барысы да зур дәрәҗәдә узсын. Сезне һаман да шулай көтеп калабыз. Көнегез дә бүгенге матур булсын. Инде килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәхмәт барыгызга да. Тамашачыларны көтеп калабыз. Телевидение фондынан Флора Сөләйманова башкаруындагы җыр белән бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдә генә башлагыз. Исән, эмин булыгыз.